2009-2010 оқу елында Россия мәктәпләренә федераль дәүләт білім беру стандартлары ФГОС кертелә башлады. Бу гомуми білім беру оешмалары тарафыннан мәҗбүри рәвештә үтәлергә тиешле таләпләр җыелмасы. С 1 сентября 2023 года вступили в силу обновленные ФГОС и ФОП. Новые стандарты учитывают современные требования, ставя перед учебными заведениями задачу обеспечить качественное образование и подготовку учащихся к жизни и труду. Вместе с обновленными ФГОС появились новые рабочие программы, которые помогут педагогам эффективно организовать образовательный процесс в соответствии с новыми стандартами. Мәктәп китапханәләре укучыларны, укытучыларны дәреслектәр белән тәэмин итә. Дәреслекләргә укучылар контингентын исәпкә алып заказ бирелә. Җитмәгән очракта мәктәпләр бер-берсенә ярдәм итә. Районара, шәһәрара дәреслекләр алышып торган очраклар да бар. Быел Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан 1 һәм 5 сыйныфларга туган тел һәм әдәбияты дәреслекләре кайткан. Россия тарихы һәм гомуми тарих дәреслекләре мәктәпләргә килеп иреште. Яңартылган вариантта укучылар бик сөенеп кабул иттеләр. Алданрак кайткан иде инде 11 сыйныфлар өчен ватан тарихы. Аларны инде без тараттык. Укучылар укыйлар, куллана башладылар. Һәм менә тарату алдында торыла инде 10 сыйныфларга һәм 11 сыйныфларга гомуми тарих дәреслекләре. Яңартылган стандартлар нигезендә барлык Россия мәктәпләрендә укучылар бердәм программа нигезендә белем алачаклар. Яңалыкның уңай ягы шунда, укучы бер мәктәптән икенче мәктәпкә күчкән чиракта шул ук дәреслекләр белән укуын дәвам итәчәк. Бу уку елында мәктәпләр килешү нигезендә федераль китап нәшриятләре белән турыдан-туры эшләгәннәр. Безнең инде быел менә 5 класслар, 6 классларга өлешчә китаплар кайтартылды. Һәм инде шушы яңа ФГОС класслары үскә югары классларга менгән саен инде шул классларга кирәк хәтле китапларны кайтарту планлаштырыла. Уку процессында дәреслекләр иң мөһим әсбәп. Электрон көндәлек, электрон журналларга күчсәк тә, электрон китапларны никадәр генә мактасак та, кагазга басылган дәреслекләргә алмаш юк. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.